Саламат сәлем, ничек хәлләрең? Әйбәт, Аллага шөкер. Түзәрлек. Шул. Ник түзәрлек кенә? Ник түзәрлек дип менә бит барыбыз да белеп торабыз. Март айыннан бирле артистларның эшләгәне юк. Идея табыз, ял итәбез, ял итә, арылды, туелды. Инде эшсез яткан кеше үзе аңлый, үзе белә бу хәлләрнең нигә түзәрлек икәнен. Ләкин аңа карап кына иҗат итүдән туктамадыгыз. Юк, әлбәттә, иҗат итүне туктатмадык инде. Иҗат бит инде ул без шул дөньяга кирип чумган, шуның белән яшибез, шуның белән сулыйбыз, шуны ашыйбыз, шуны эчәбез дигән шикелле яңа җырлар яздырабыз, яңа клиплар төшертергә җыенып йөрибез. Бара-бара иҗат гөрләя кергән генә. Концертлар белән ничек хәл итеп бетердегез? Сез үзегезнең Instagram битегездә шундый сораштыру куйган идегез. Хәзер нишләргә 50% тамашачылыгына кертергә кушалар дип. Әйе, ул сорауны куйган идем. Анда бик күп кызыклы комментарийлар, кызыклы фикерләр булды. Кемдер әйтә, теге счетный саннар белән килсеннәр, беркәнне ни счетныйлар килсен, беркәнне ирләр генә килсен, беркәнне хатыннар гына килсен. Кызыклары да бар, кызганышлары да бар. Акыллы аңлап, безнең өлкәне аңлап, аның бөтен чыгымнары да теге Instagramда бөтен әйберне сөйләп утырып булмый, алары да бар. Һәм кертү урыннары да. Һәм ул бик авырга туры килә. Ул менә сатылып бетмәгән булса, заллар сатылмаган булса, яңа залны алдың, 50% ачылган буш зал. Билетларны сатасың да шулай куясың. Ә безнең Казандагына да, хәтта Казандагына әйтәм инде, 95% сатылып бетелгән зал. 4 көн безнең көне алынган иде. Башка көннәр юк анда. Һәр кемнең үзенең концерт көннәре билгеләнгән. Аны ничек бүләсең? Ничек әйтим мин? Сез 50%-ыгыз сез килегез. Кем бул? Кайсына әйтим? Теге аңлаган кешеләр язалар. Рифат балакаем, борчылма. Дөньялар җайланып 100% ачылгач, рәхәтләнеп килербез. 50% концертны карап та утырасыбыз килми. Тулы залга, тулы концерт карыйсыбыз килә дип язучылар да бар. Кайчан өмет итәсез инде шулай концертлар куела башлар дип? Өметсез шайтан гына диләр инде. Минем өметем апрельдә ук иде дә бит, булмады. Аннан майга күчтек, аннан июньгә, аннан менә сентябрьгә. Сентябрьдә да фаразлар буенча бит инде шул февраль дигән сүз һаман яңгырый. Иң беренче шул мартта ябылу белән шул февральсыз ачылмас әле дигән сүзләр таралган иде. Юк инде, ул хәтлек булмас дип уйладык та, әмма дә ләкин барыбер дә шуңа таба барабыз шикелле, төсле сыман тоела. Күңел белән бүген ачылып китсен дип телибез инде дә бит. Но бездән генә тормый. Менә февральгә кадәр булса, нәрсә эшләячәксез? Февральгә кадәр булса, нәрсә эшләячәкбез? Февральгә кадәр булса, безнең эшләр бик күп, чөнки безнең әле әйтәм бит 2 ай күрсәтеп бетерелмәгән иске программабызның тамаша кылмаган кешеләребез бар әле 2 айлык. Анда 50 концертка якын. Һәм шунардан соң яңартып китәргә, яңа программа өстендә эшләргә кирәк, әле андай костюмнар кирәк, яңа җырларны эшләп бетерергә кирәк. Программа ул бит әле җыр белән генә бармый. Юморы кирәк, мәзәге кирәк. Барсын бергә бәйләп эшләрлек безгә февральгә кадәр вакыт дисәләр, безнең менә моннан була вакыт эшләргә. Ләкин аның өчен акча да кирәк бит әле. Төркемгә түләргә кирәк. Аны ничек хәл итәсез? Искә төшермә әле, пожалуйста. Акча темасы. Акчасыз булмый, шуннан да әлбәттә акчасыз бер әйбер дә эшләнеп булмый. Төркем инде егетләр, кызларыбыз кем кая эшкә киреп бетте, кем таксида йөри, кем инилда эшли дигән сыман, кем кая, кем стройкада, кем таксида. Мин үзем дә банкетларда эшләмидерим, чөнки концертларга кирип чумып, бер банкетта аларга вакыт та юк иде, мөмкинчелек тә теге җитмидер инде. Һәм бик ул хәтлек күңелгә татырган әйбер дә түгел ул миңа теге акарашка ашап утырган, теге әйдә анекдотыңны сөйлә әле, әйдә тегене җырлар дип утыру. Хәзер кая барасың инде? Башыңа төшсә башмакчы булырсың дигән әйтем бар. Чакырган җиргә барабыз, куган җирдән китәбез. Әлегә шушылай. Менә челтәрле бизнеска керделәр дидегез. Сезнең андый теләк юкмы? Юк, Аллага шөкер, андый теләгем юк. Кыстаучылар бик күп, әмма дә ләкин андый теләк юк. Анда ук китәсе килми инде. Карашыгыз ничек челтәрле бизнеста эшләүче артистларга? Карашым бик әйбәт, эшләгән кеше молодец. Алга барсын, алар бит теге кем әйтмешли, дураковалет итеп ятмыйлар, эшсез ятмыйлар, тик тормыйлар, эшеп исереп бирмиләр, эш эшлиләр, хезмәт кешене бизи дигән элекләрдән килгән сүз бар. Эшлиләр икән, булдыра алалар икән, шушы юлны сайлаганнар. Бит акча кирәк бит, менә әлегә дә баягы акча кирәк. Менә бу 5 ай буе, 6 ай буе акчасыз яту. Беркем дә бит китереп бирмәй. Анда комментарий язалар инде, артистлар бозылып бетте, шулай итә, булай итә. Фикер язу бер, бит ул гаиләне санашатырга тиеш, баласын, улын, гаиләсен, кредиты бар, ипотекасы бар, бөтен кешеләр, бөтен артистларда бар. Әйтмим, теге артистларны карыйлар да, о, бай яшиләр. Шулай яшәргә эшләгәч аласың инде, алар барсы да күбезнеке кредитта. Аны бит түләргә кирәк. Кая нинди мөмкинчелек бар бу вакытта? Инилына да керәсең, шинелина да керәсең,
Фуфайкага да керәсең, кирәк булса, кая барасың? Шахтага да төшәсең. Мәҗлесләрдә дә. Мәҗлесләрдә дә җырлыйсың. Әйе, нишисең? Кредит шулай иттертә ул, әле менә бер татарча алып баручы абыебызның исемен әйтмим инде. Ул гел татарча гына алып бара. Бу ипотекалар мине русчада сөйләшергә өйрәтте инде дип язган. Русча татарча да алып бара икән инде. Шуңа күрә Әмма 2021 елга точно эшләргә кирәк дигән нәрсә нинди максат куйдың? 2021 елга точно Аллага тапшырып, исән-сау булып, дөньялар җайланып китсә, сау-сәламәт булып эшләргә дә һәм эшләгән акчаларны, тапкан малларны бәрәкәтле булып, юкка тегендә монда сулга туздырмыйчы әз генә акчада җыеп торырга кирәк икән. Миндә андый әйбер юк, миндә көн саен шулай булыр шикелле, бардың, акча эшләдең, ашадың, эчтең, туздырдың, тагын җыярга кирәк икән, әз генә запас белән. Безнең миндә андый әйберләр юк, кызганычка каршы. Иң зур хыялың хәзерге вакытта? Иң зур хыялым әзгәятне күреп торабыз бит инде. Монда бит әле теге концертлар гына түгел, төп максат концерт түгел, бит әле халыкта теге ачып китү белән илләр тыныч булсын, күкләр аяз булсын, менә тегендә нәрсәдер исәнлек булсын, сәламәтлек булсын, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәргә насыйп булсын һәрберебезгә дә. Синең фикереңчә, хәзерге заман каһарманы кем ул? Герой нашего времени. Каһарманы кем дип без берничә инде? Беләйт. Мин алай әйтә алмыйм каһарман дип. Нинди өлкәдә, әгәр сәясәттә булса, үзем нинди өлкәдә мин алай әйтәләм. Хөрмәт итәсең. Кемне хөрмәт итәм? Хөрмәт иткән кешеләрем бик күп. Менә хөрмәтнең Татарстан өчен хөрмәт иткән кешеләрем берсе дип инде алар бик күп. Иң беренчеләре Минтимер Шәрипов Шәймиев. Ул менә Татарстанда яшәгән кешеләр инде башка фикерләрдә әйтәләр, кайсы мактый, кайсы хурлаганнары да бар. Татарстаннан читкә чыгып, чит авылларны, чит районнарны, Оренбургның авылларын, Самарның авылларын, Ульяновскийның авылларын, башка авылларны күреп, мин әйтмим теге, бик күп җирдә иргәнгә, менә Мәскәү артларына, кырларына китеп карасаң, авылларның, районнарның яшәгән Татарстанның чит ил икәнен аңлап, Минтимер Шәриповка баш иеп рәхмәт кенә әйтергә кирәк. Менә каһарманнарның берсе шул. Инде нидә эстрада өлкәсенә килгәндә, мин Салават абый һәр вакытта дип әйтәм, чөнки ул минем кумирым, чөнки ул минем остазым. Монда сөйләп китсәм, бу темага сөйләсәк, 1-2 сәгать сөйләшеп утырырга кирәк. Каһарманнар бик күп. Төрле өлкәдә бар, төрле өлкәнең каһарманы бар. 30 август якынлаша. Шуның айдан артистларның Татарстан Республикасындагы иң яраткан урыннарын барлыйбыз. Сезнеке ул. Минем яраткан урыннарымның берсе һәр вакытта дуслар килсә дә, районнан, авылдан килсәләр дә иң беренчеләрдән булып барабыз Кремльгә. Кол Шәрифне карыйбыз. Анда без сәгатьләр буе йөрибез. Анда чәй эчәбез. Аннан соң чыгабыз, китәбез Камал театры янына, Кабан күлләре янында йөрибез. Аннан соң Казан су елгасы буйлап, Набережный дип әйтгәндә, шунда йөрибез. Аннан үзебезнең яшәгән як Сибгат Хакимурова, шул урамнан Чаш яннарында йөрибез, ЗАГС тирәли. Миңа Казан гомумән ошый, аның һәрбер урыны, һәрбер җире юкка гына Тукайда язмаган, дәртле Казан, нурлы Казан дип. Шуннан да безнең Казаныбыз дәртле дә, нурлы да, өметле дә һәм матур да. Рәхмәт бик зур. Татарстан Республикасын, Татарстан халкын шуннан да шушындый матур бәйрәмебез белән ихлас күңелдән, чын йөрәктән тәбрик итәм. Һәрберебезнең дә күңеле, жаны, тәне белән теләгән теләкләребез бардыр. Шушы теләкләребезгә ирешеп, куйган максатларыбызга үрләп, бәла-каза күрмичә, хәүф-хәтәрләргә очрамыйча, яратылып, матур шушы илебездә куанып, шатланып, бай булып, матур булып, сәламәт булып яшәрләр насыйп булсын. Казанны күрмәгәннәр, Татарстанны күрмәгән халыкка әлбәттә монда килергә кирәк. Менә минем өчен ул Татарстан, ул татарларның кыйбласы, Мәккәседер дип уйлыйм. Чөнки менә минем кебек читтә туып үскән татар кешесе өчен ул әйтеп бетергесез. Әле бит шундый сорау да бирәбез. Ни өчен без Татарстанны яратабыз дигәнгә, мин шулай дип әйтер идем. Нәкъ Салават абый Фәтхетдиновның җырындагы шикелле, ал таңнарың, горур халкың, дахиларың, шәхесләрең, шәкертләрең, шәймиләрең өчен дип тә истәр идем әле мин. Шуның өчен яратам. Чәчәк ат республика бәйрәмең белән.